Шәй ул гади эчемлек түгел. Әгәр шәй өчен бер йолага әйләндерсәң, ул сиңа вак нәрсәләрендә, бөек әйберләрендә күрергә ярдәм итә һәм гениаль идеялар тудырырга булыша дигән Мюриэль Барбери. Чынлап та шулай микән? Татар эстрадасы җырчылары да шәй ишәргә яратамы? Әллә кофе, какао яисә сокка өстенлек бирәләрме? Алдагы минутларда музыкаль каймак тапшыруында шул турында сөйләшербез. Тәүлекнең хәерле сәгатендә сәлам дуслар. Бүген музыкаль каймакның барбына һәм алып баручысы булырмын мин, Айрат Ильясов. Киттек, без башлыйбыз. Гадәттәге хит парадның 15-нче урында премьера. Алсу Муртазиндан өр-яңа җыр. Алсу җәй көннәрендә шактый күп җиләкләр җыеп киптерергә гадәтләнгән. Шуңа да аның яраткан шәйе дә үзе ясаганы. Рецепты да бик гади. Арзан кара шәйгә киптерелгән кайын, җир җиләкләре саласыңда, бер-ике бөтнек яфрагы өстисең дә бетте дә китте. Менә дигән тәмле шәй килеп чыга ди. Диана Тежидинова мин гади су яратам ди. Ул һәр иртәсен 2 стакан газлы су эчүдән башларга күнеккән. Бу метод аңа үзен тонуста, фигурасын формада тотарга булыша. Ә җырын популяр итәргә, хит парадның югары баскычында тотарга аңа музыкаль каймак булыша. Диана. Нишләргә? Керегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмисез таныш Фернаныш. Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Баргыз авылга и нормально киен.
Станис Фердинандович айтты бит. Гафу ет, режиссер. Мен булмыйм, өзімнің яраткан күлмәгімні кимәсәм. Ничегінде олда шунды күлмәктә йөрергә ярамый. Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи. Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, юригеңә ди булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Хыялымда сине йөртәм, кирәк түгел миңа бүтән. Канатланып йөрим күптән, көнне-төнне сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләренән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Гомергә саклыйк әле. Алмаз Хасановның әллә ни яраткан шәйе юк. Мин кисез кеше түгел, нинди шәй ясыйлар, шуны эчәм. Иң мөһиме шикәр комы куярга онытмасыннар ди. Менә шундый гади, гурман булмаган егет сагынуыңны беләм җыры белән музыкаль каймакта 13нче урында. Бик еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Белән тиңләп башкаларны, чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим нишләрсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган.
Алдағы пар һәр иртәне хуш исле кахва үшедән башлый. Ризат узган ел Зинерәнең туган көненә кахва ясый торган машина бүләк иткән булган. 3 ел сорап йөргәч, шул аппаратны алдым инде. Элек үземнең кофега әллә ни исем китми иде, хәзер мин дә кахва ярата башладым, ди Ризат. Исеңдәме икән, исеңдәме майның ул кишеләре. Таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх, аның изеләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булган бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булган бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне, чәчәктә быелда. Зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп. Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булган бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Эх, янымда сине бар, янымда сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булган бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Музыкаль коймак хит парадында артистларыбызның шәй, кофе яратулары турында сөйли-сөйли Сырганактан морс яратучы җырчыга да килеп җиттек. Ул Рамил Әйметдинов. Белмим, әллә миңа С витамины җитми, әллә болай гына тәмле булганга кафеларга керсәм, гел Сырганактан шәй яисә морс алам, ди Рамил. Ә безнең хит парадта ул 11нче урынны ала. Кайттым әле туган авылыма, искә алып мәктәп елларын. Саф хисләргә тулы бала чакның, шаянлыгы үткән юлларның. Саф хисләргә тулы бала чакның, шаянлыгы үткән юлларның. Кайттым әле, сагынып кайттым әле, көтәм мине бөдрә юкәләр. Балкыртлары, кунган чәчәкләре, хуш исләрен сипеп иркәләр. Кайттым әле туган сукмакларга, Миләүшәләр чәчәк атканда. Тау буйлары ямнар таратканда. Сандугачлы таңнар атканда. Тау буйлары ямнар таратканда. Сандугачлы таңнар атканда.
Популярлар хит парадында 2 баскыч югары күтәрелеп, Альбина Апанаеваның моңлы хатирә җыры бу атнада 10-нчы урынны яулады. Ул шәй ярата, сөтле шәй. Минем өчен мунча чыккач, бал белән сөтле шәй ишүдән дә тәмлерәк әйбер юк ди Альбина. Яраткан җырчыларыңны телевизордан гына карап утырма. Килеп күр, кушылып җырла. Музыкаль каймак концерты. Ринат Гыйльфанов, Риза Синере Рамазановлар, Ильмина Сулейманова, Ришат Фазли-Ахмәтов, Ландыш, Илсия Бәдретдинова, Әлфинә Әзгәмова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 14 октябрь, Филармония, 297 43 77. 17 декабрь 17 сәгатьтә 17-нче Татар җыры Пирамида. Сез яраткан татарча солянка! Динә һәм Рафаэл Латыповлар, Эльмира Сулейманова, Иркә, Ләйсән Гимаева, Илсия Бәдретдинова, Хәмдүнә Тимергалиева һәм тагын танылган җырчылар. 15 октябрь. Яшел Үзән. Горький мәдәният йорты. 422-81. Яшел шәй яратучы Илназ Бахның «Йөрәгем яна» җыры 9-нчы урында. Иң элек бу җырның исеме «Кил-шекил тотып кара» дип аталды. Хәтта радиода премьерасы да шулай яңгырады. Ә хәзер Баханы нишләптер үзгәртергә булган? Ярар, исемдә менә хикмәк. Иштәлеге бит аның шул ук калган. Тыңлыйбыз. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил-шекил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил-шекил тотып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Әник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил-шекил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил-шекил тотып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда колагыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит,
nasip yakınına. Yüreğim yana şanmasan yüreğimle kil şekil tutup para. Yüreğim yana şanmasan yüreğimle kil şekil tutup para. Алға таба атлыйбыз һәм 8-нче урынга тукталабыз. Биредә Ленар Яшин. Гаҗәеп егет ул, конечно. Нәрсә яратасың, шәйме, кофеме дип сорагач, Пепси ди. Кызлар белән кинога барса да Пепси ала, илһам килеп төне буе җыр яса да Пепси ишә икән. Ярар, синең белән без бу темага бераз ылгайгач сөйләшербез. Әлегә җыр аңлатыңбыз. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назлар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа, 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 сиңа. Сөюебез кимемәсен, саклык булсын һәрчә күңелдә. Урын алып чәчәк аттың йөрәгемнең түрендә. Рәхмәтлемен сиңа, сиңа, сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә, китә, китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Самаурда кайнаган, мәтрүшкәле, битникле, карлыганлы кара чәй ярата Фирдус Тимаев. Ул чәйдә күпме витамин, күпме энергия, күпме көч ди. Менә шулай аппетитлап сөйләгәч, Тимаевның сәхнә өчен допингны каян алганын аңладык инде. Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа. Нишләр идем яннарымда дуслар булмаса. Көннәремдә нурлы кояш, төнемдә ай. Җилдә җилкән кеше җилкән син ул дускай. Дуслар була бу тормышта санаулы гына. Иң бәхетле кеше генә дуслардан бар. Җанны сыккан караусыз бит үзгәр битесе. Дуслы булып кеште булып, нәк бездәк тесе. Бездә байлык бәйләми маллар, кайын шатлыкны бүлешеп тартылган җаннар. Күп җүбәккә бирешмәдек, без бит ираклар. Кылычы калкан булабыз, калса яклар. Дуслар була бу тормышта санаулы гына. Иң бәхетле кеше генә дуслардан бар. Җанны сыккан караусыз бит үзгәрми тесе. Дуслы булып кеште булып, нәк бездәк тесе.
Иртән латте, көндез капучино, кич эспрессо, төнлә икләтә эспрессо. Тыгыз графиклы чакларым булса, кахвасыз берничек тә булмый. Көч кирәк. Ә булай атна уртасында кара чәй ишеп тә үтә көннәрем ди Мөнир Рахмаев. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Шалы дәртә яшьлегемне һич бәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек куып тотарга? Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Игътибар иткән булсагыз, инде ничәнче атна хит-парадта Мөнир җыры артыннан ук Мурат җыры бара. Бу атнада да нәкъ шундый ук хәл. 5нче урын Муратныкы. А темабызга килсәк, инглизләр чәй яраткан кебек үк Мурат Гайсин да чәйне бик каты ярата икән. Кара җимеш белән гади чәй. Шуның белән шул. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син. Мине таптам, анның җаның хафаланмасын. Баса күрмәк таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син. Мине таптам, анның җаның хафаланмасын. Баса күрмәк таптамашы, каваланма син. Мине көйдереп, үзең дә яныма син. Külme, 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 külme benim hislerimden, benim hatalarını kişip kilse eğer kışlarından. Kilmi, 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 kilmi ki yine birisi bulgana şu zarımınlarım şayan jillerge silersin. Anla benim hislerini eşli kurma ben hiç birisi. Tınla, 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 tınla yüreğinin girişi. Yuvarlarla tınlamasın tınla canımla. Gaybet çiline orala süygen yarına. Tatlı süzlü yalaşı suzma koluna. Yuvalta kurversi evle yıllarına. Külme, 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 külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişip kilse eğer kışlarından. Kilmi, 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 kilmi ki yine bir isim bulgana şu zarımından. Şayan jiller gelsin. Eşli kurma bir hiç girisi. Tınla, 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 tınla yüreğinin girişi.
Вадим Захаров хатыны Лариса нинди шәй ясый, шундыйны яратып эчә икән. Кәйфе булса, төрле тәмләткечләр сала. Вакыты булмаса, пакеттагы шәйгә кайнар су сала да бирә. Аны да яратып эчәм ди ул. Вадимның көттермәсәк иде әнкәйләрне җыры бу атнада беренче эшлеккә ләгә алмады. Бәлки киләсе атнада бу бәхет аңа елмайыр. Әлегә нибары 4нче урын. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Раф. Бары тик лаванда белән Раф кахвади Лилия Хайруллина. Ничек була, нәрсәсең ул дигәч, экспрессыга сөт өсте лаванда тәмләткече салынган тәмле кахвади. Бер карасаң, гап-гади нәрсә. Аның Раф дип сөйләүләре әйтерсең әллә нәрсә. Ярар, Лилия бу атнада хит-парадта 3нче урында. Артларымнан йөреп, туйдырдың син. Син бит миңа дошман шикелле. Юк кирәк, мин чыкма юлларыма. Яратуың синең икеле. Очрашулар кирәк дип әйтәсең, канаса да тирән яралар. Ничек кенә үзем теләсәм дә, якын булмас безнең аралар. Очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар кирәк. Салкынайып киткән араларны бозган иде синең хыянәт. Күзләремә карап әйтче миңа, кайдасың бу олы мәхәббәт. Очрашулар кирәк дип әйтәсең, канаса да тирән яралар. Ничек кенә үзем теләсәм дә, якын булмас безнең аралар. Әкрен-әкрен популяр җырларды тыңлый-тыңлый абсолют хитка якынлашабыз. Әлегә көмеш баскычка тукталыйк. Бу атнада биредә корица белән капучино яратучы Гүзәл Уразова. Аның килче клибы 2нче урында. Очрагансың бер
Бүгін хит парадының алтын басқышында романтик стильдәге шын сүйі жыры білән Дилия Ахметшина. Дилия жырларға яратқан кібік үк маршмеллоу білән какао ярата екен. Бигрәк тә күзгі мұңсу күннәрдә қойнар какаоға шул кішкенә генә зефир кисәкләрен салып ішсәм, мен нишектер хыял дөньясына чумам. Иҗат белән кайный башлыйм ди ул. Татлы хисләр бизәделәр көннәремне, син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә, син һәм мин, янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр диеп мин юрадым. Шул сукмактан әкрен бергә атладык. Без бергә Менә шулай, үзенә күрә тәмле һәм кайнар хит парадыбыз тамам. Мин Айрат Ильясов сезнең белән бүгенгә саубулашам. Сез исә авырмагыз, сәламәт булыгыз. Тәмләп кахвалар, шәйләр ишеп киләсе атнага да музыкаль каймакны карарга онытмагыз. Пока.